Республика киңлегендә узгарылган Айык авыл бәйгеһендә актив катнашып килүсе Бикбулат авылында сираттагы кызыклы сара, атайдар коры, курултай агзалары, катын-кызлар һәм төрле җәмәгать оешмалары вәкилләре катнашлыгында күңелле старт уеннары узгарылды. Мәктәп спорт залында барган дәртле сарала улыһы ла, кесеһе лә дәррәү катнашты. Ак хакалдар, сердәштәр, атайдар, агынәйҙәр һәм укучылардан торган кесе курултай командалары үзара эстафеталар форматында узгарылган ярыш мәлендә көс һынашты. Айык авыл бәйгеһендә катнашып, район исемен республика кимәлендә яклап сыккан Бикбулат авылы халкы һәр көненең бер өлешен конкурс мәленә багышлай тиһәк хата булмас. Авыл җирендә көндә тиерлек төрле юнәлештәге 1-2 сара узгарыла. Бик яуаплы эшкә тотындык. Быел Айык авыл конкурсында, республиканский конкурсына сыктык, и шунда катнашабыз. Менә көндә безнең мероприятиялар үтеп тора. Бүген менә күңелле старт бара. Алда безнең Курама байрамы тора, шан шәҗәрә байрамы була, шан киез басу тора бит инде. Һәм спорт уеннары оештырабыз инде. Алла бирһә, шуны еңергә тырышабыз инде. Туп менән китап, хәрефтәрдән һүзләр яяу, дөгенән карабуйдайды айырыу һәм башка кызыклы эстафета этаптарын һәр команда тиз арала үтергә ашыкты. Ярышчыларның җитезлеген, откырлыгын һәм дөрес уен мәлен жюри агзалары күзәтеп, мәрәйләп барды. Ярышта бик теләп катнаштык, ихлас күңел менән йөгереп, яшьлеккә кайткан шикелле, баласыкка кайткан шикелле, рәхәтләнеп, шаярып, көлешеп, арган һамакта уманык. Ешарак үткәреп торыгыз, әйтеп торыгыз. Без һәр вакыт һезнең ниягә риза булып катнашабыз, йөгерәсәкбез. Айык аң якты күңел менән узгарылган был бәйгелә дуслык еңеп сыкты тиһәк тә хата булмас. Эстафеталар барышында ярышчылар үзара аралашты, тәҗрибә уртаклашты һәм сәмләнеп ярышты. Сарага хуш куллап, куанып килдек инде. Бөтәбез дә һөйләшеп алдан. Бөтен сараларда да катнашып торабыз. Аллага шөкер, кызлар бик актив. Өйдә 5 баламды калдырып та ярышка сорауны килергә булды. Менә барыбер күңелле. Рәхмәт ошайтып ярыш узгарып торганнарына. Рәхәтләнеп, күңеләсеп, ял итеп кайтабыз. Жюри мәрәйҙәр һанын иҫәпләп, еңеүселәрҙе билдәләне. Һөҙөмтәлә иң йәш быуын вәкилдәре кесе ҡоролтай командаһы 1-нсе урынға сыҡты. 2-нсе урында атайҙар, 3-нсе урында ағинәйҙәр командаһы. Айык авыл башланғасында беҙ дә ҡушылып киттек. Ошо сарага үҙебеҙҙең ауылдың йәшәйешен төрлө яҡлап басырға тырышабыҙ инде. Мына бөгөн спорт яғынан астык бит инде. Көҙ көнө ул ҡаҙимәләре булды. Үзешсән концертлар булып тора бит инде. Шунлыҡтан үҙебеҙҙең ауылдың йәшәйешен тулыһынса асып, бөтөн республикаға күрһәтеү беҙҙең теләк инде. Айык авыл действительно шулай булырға тейеш. Һәр ваҡыт тәртип, айык булһаң тәртип була бит инде. Йәшләр ололарға ҡарап үҙләренә үрнәк алалар. Мына шулай итеп, мына йәш егеттәр белән мин оло йәштә булһам да рәхәтләнеп катнашып йөрөйм.